Шыннан да күннен-күн мошенничество очраклары арткан ата бара. Ул инде безнең районга да шундай зур адымнар белән кирип бара дип әйтергә кирәк. Кызлар әйткәннән тыш, барыбер игътибарны шулай ук юнәлтергә киңәш итәр идем дә. Безнең районнарда күренә башладылар сатучылар, алар инде 300 бәядән дип, акциялар дип, өйдән өйгә кирип сата торган егетләр, кызлар. Безнең районыбызда аларның күптән шәһәрдә бар, безнең районда менә әкренләп кирип баралар. Аларга игътибарны юнәлтергә кирәк. Аннан соң инде мошенникларның шунысын аңларга кирәк. Аларда инде кешелек сыйфатлары бик калмаган була. Мәсәлән, бер генә очракны сөйләп китәсем, аңлатып китәсем килә. Бу аңлау өчен күптән инде бер таныш кешенең машинасын урлап алып киткәннәр иде. Һәм инде ул объявление излим дип объявление биргәч, моңа телефоннан шалтыраттылар. Машинагызның кайда икәнен беләбез. Менә шушы банкоматка барып, карта акча салсагыз, кайда икәнен әйтәбез дип. Фактта инде бу расланды, төрмәдән шалтыратып, менә шулай итеп мошенничество гамәлләре эшләгәннәре аңлашылды. Ахыр чиктә инде бу машина табылмады. Вакытны аңлап калу, кешенең акчасын саклап калды дип әйтәсем килә. Шуңа инде кешегә авыр булулары аларны кызыксындырмый, киресенчә алар кешенең бәләгә таравыннан файда күреп калырга тырышалар. Менә шуны да аңларга кирәк. Һәм инде әгәр дә андый ситуациялар булганда, тоже салкын акылны сакларга тырышырга кирәк дип әйтәсем килә. Бу мәсьәләләр инде чыннан да күптән түгел генә Татарстан Республикасы Куркынычсызлык советы җыелышларында да күтәрелде. Һәм чыннан да бигрәк тә менә бу яшьләр өчен АУЕ дигән хәрәкәтләр, Колумбайн дигән хәрәкәтләр, алар зур куркыныч тудыра. Инде менә Кукмарадан тыш бит әле Зеленодольский районында да шундай куркыныч хәл булды. Таксистны тоже яшүсмерләр инде аның гомерен өздүләр. Менә шундый группалар как раз шушы начарлыкка этәргә мөмкинчелек ача да инде. Менә бу әйберләргә, мәктәпләргә, шулай ук класс җитәкчеләренә, ата-анага иң беренче чиратта игътибарны арттырырга кирәк дип исәплибез. Машина урлау очрагы безнең районда теркәлде. Шунлыктан чыгып әйтәсе килә. Моннан Фахим Закаричның да сүзләрен исәпкә алып, инде халык үзенең малына гына түгел, гомумән күршенең, якын тирәләрнең малларына да игътибар итсен иде дигән теләктә каласы килә. Шул вакытта гына без бу начарлыкны җиңә алабыз. Һәм инде менә бу терроризм мәсьәләсенә килгәндә безнең чыгыш ясый район башлыгының коррупциягә каршы тору мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Алсу Әдис кызы Валиуллина. Районда нинди эшләр башкарыла һәм нинди моментларга игътибар итәргә кирәк үзебезнең райондашларга? Экстремизм и терроризм – это большая и реальная опасность для каждого из нас. Я думаю, что в наше время нет таких людей, которые бы думали, что это меня не касается. Последние события в нашей республике, но и в целом мире показывают, что это касается всех и каждого. И каждый из нас может оказать содействие в борьбе с этим бедоносным явлением. В наших силах вложить в сердца подрастающего поколения любовь к ближнему. Мы можем и обязаны объяснять нашим детям, что хорошо, а что плохо. И тогда, я больше чем уверена, одна из форм терроризма, так называемого внутренней, уйдет. Хотелось бы отметить, что на территории Актанышского муниципального района проводится работа по террористической безопасности населения, а именно все места массового пребывания людей, дошкольные учреждения, школьные учреждения, торговые объекты, объекты здравоохранения, объекты культуры. Все объекты имеют паспорта антитеррористической безопасности, все категорированы, все обследованы комиссионно, отвечают всем нормам действующего законодательства по антитеррористической безопасности. Что бы хотелось еще сказать, что всем нам необходимо быть бдительными, обращать внимание на незнакомых
знакомых, которые появляются в нашей местности, в нашей округе, о чем они с нами беседуют, какие вопросы задают, чем они вообще занимаются. И если появились такие граждане, которые абсолютно ничем не занимаются в вашей местности, но при этом ходят, узнают, где, кто, как, зачем и почему, об этом необходимо сообщить сотрудникам правоохранительных органов, да, участковому. Если такового нет, то обратиться в сельсовет. Не забываем про оставленные предметы. Необходимо сообщать об этом также сотрудникам правоохранительных органов. Ну и, конечно же, особенно важно проведение профилактической работы. Это с детьми, с подростками нашими. Родителям необходимо наблюдать за их страницами в социальных сетях, потому что это одна из на сегодняшний день обширное распространение, простите, одна из источников распространения. Да, является одним из источников экстремистической материалов. идеи. Да, если вы заметили, что у вашего ребенка есть, он подписан на агрессивные группы или общается с агрессивными людьми, то надо проводить с ним профилактическую работу. Ну и, конечно же, если вы сами вдруг не можете справиться со своим ребенком, то можете обратиться в учебном учреждении, есть психологи, в администрации муниципального района тоже есть сотрудники, которые окажут вам помощь.